Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаһ субханаһу ва таалагә һәрбер макталарыбыз, хәмд сәнәләребез барсын. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга хирәктүләребездән чыккан салават шарифаларыбыз, дуаларыбыз ирешә торсын. Сәламнәребезне Аллаһ Таалага җиткезсен. Шулай ук инде һәрберчеләребезгә, һәрбер мөселман кардәшләргә Аллаһ Таала ике дөнья бәхте дәрәҗәсен бирсен. Гынаһларыбызны кечереп, гыйбарәтләребезне кабул кылсын. Хак дин вә бине белән яшәргә, гамәл кылырга һәм дә инде шул ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ сүзләре белән бакыйлыкка күчереп, Аллаһ Тәгаләнең пәрдәсез дираларын күрергә насыйп булсын. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китербез шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям белән бәйле булган тема. Ул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга карата булган мәхәббәт ярату. Чөнки без шулай бит иман китерәбез дибез. Мәсәлән, безнең инде ислам тәгълиматында ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дигән сүзләр бар. Ягъни табынырга лаеклы зат юк, Аллаһ Тәгалә үзе генә һәм аның илчесе, аның пәйгамбәре Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Без шулай дип әйтәбез, ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дибез. Димәк, безнең иманыбыз икелештән тора. Аллаһ Тәгалә бер генә дисәң, ләкин Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям танымасаң, мәсәлән, яһүдләр кебек, син мөселман булмыйсың. Алар да Аллаһ Тәгалә бер ди. Ләкин Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямны пәйгамбәр буларак танымыйлар. Шуңа күрә без аларны мөселман дип санамыйбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямны әгәр дә без расул дисәк, пәйгамбәр дисәк, әмма Аллаһ Тәгаләне танымасак яки Аллаһ Тәгалә берничә дисәк, без шулай ук мөселман булмыйбыз. Бары тик менә шушы икесен бергә кабул иткәндә генә, иман китергәндә генә без мөселман булып саналабыз. Шуңа күрә бу тәгълимат аерылгысыз. Ул аерыла алмый бер-берсеннән берничектә. Ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Шулай да без кай вакытта без дип әйтәм инде шушы безнең җирлектә яшәгән халык Аллаһ Тәгаләгә дә дөрес ышанып бетми һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга да дөрес иман китерми. Ягъни пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның вазифасын дип әйтик инде, аның пәйгамбәрлеген аңлап бетермиләр. Алар уйлыйлар, бу тарихи бер шәхес булган, Коръәнне язган, ислам диненә нигез салган дип. Әмма Коръәнне язган Аллаһ Тәгалә һәм ислам диненә нигез салган шулай ук Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең хәбәрен безгә җиткезүче. Шуңа күрә ан-наби дип атала, хәбәр җиткезүче. Яки ар-расул, Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Менә иң беренче булып без шуны танырга тиешбез. Ләкин моны таныган очракта да бу бер факт булып кала бирә. Без аны факт буларак кына түгел, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга чын күңелебездән ярату белән карарга тиешбез. Чөнки факт бик күп. Мәсәлән, Гитлер булган факт шулай, Сталиннан да Сталин булган СССР белән идәрә иткән ул факт ул. Ләкин без бу кешеләрне яратабыз дигән сүз түгел. Фактны танып әле ул, яратам дигән сүз түгел ул. Шуңа күрә дә иманлы булган кешенең күңелендә иң беренче булып Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга карата, әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә карата ярату булырга тиеш. Бүгенге көндә бик күп сөйлиләр ярату турында. Бигрәк тә булсын безнең илдә, булсын чит илләрдә, дин мөһим түгел, иң мөһиме яратырга диләр. Шундый мәхәббәт, яратуны беренче урынга куялар. Бу дин булмаганда динне алыштырырга тиешле рухият. Әгәр дин булмаса, димәк беренче урынга нәрсә? Мәхәббәт, любовь. Яратырга кирәк. Кешеләрне яратырга кирәк, дөньяны яратырга кирәк, хайваннарны яратырга кирәк, бөтенесен яратырга кирәк. Әмма нәрсә соң ул ярату шулай бит? Мәсәлән, синең әтиеңне берәр кеше үтерде ди. Син бу үтергән кешене яратырга тиешме? Син бит яратырга кирәк дисең, шулай бит. Аны яратып булмый. Я булмаса, әйтик, синең күршең сиңа зыян китереп тора ди. Гөл пычрак ташлый ди, гайбәтеңне сата ди, я булмаса башка төрле зыяннарын китерә ди. Яратып буламы аны? Әлбәттә яратып булмый шулай бит. Я булмаса, әлеге дә баягы дошман явы килә ди. Буларны яратып буламы? Әлбәттә яратып булмый. Ягъни ярату дигән төшенчәне без аңларга тиешбез. Ул бөтен әйберне ярат дип кенә алай гына яшәп булмый ул. Яратам бөтен әйберне дип кенә. Шуның өчен дә ярату шулай бит, ул инде булырга мөмкин бары тик
дини күзлектән чыгып караганда гына. Аллаһы Тәгаләнең идарәсе белән ярату булырга мөмкин. Булай гына ярату була алмый. Булырга мөмкин ярату бары тик Аллаһы Тәгаләнең контролендә генә. Ягъни иман аркылы ярату, дөрес ярату була. Булай гына ярату ул дөрес ярату булмый, мөхтәрәм кардәшләр. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шулай бит иманлы кеше эштәди, Аллаһы Тәгалә яраткан әйберне ярата, Аллаһ Тәгалә яратмаган әйберне яратмый ди. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен ярата, Аллаһ ризалыгы өчен яратмый. Кемдер күрә алмый, нәфрәтләнә мәсәлән. Бәлки сиңа бер нинди зыян китермәгәндер мәсәлән фәлән бер кеше. Ләкин ул синең якын дустыңа зыян китергән, туганнарыңа зыян китергән, яки гаделсез кеше башкаларга зыян китерә, әмма сиңа файдасы бар аның. Ул тегедән урлый да сиңа алып килеп бирә. Бу очракта яратасыңмы син аны? Кеше буларак, әлбәттә, ул синаны яратасың кеше буларак. Әмма динебез әйтә, андый кешене яратырга ярамый ди. Бу залим ди. Сиңа файда китерсә дә, ул залим, син аны яратмаска тиеш. Син аны сәтәргә тиеш. Шуңа күрә дини күзлектән чыгып караганда гына без шулай әйтә алабыз. Мәсәлән, сез беләсез, шулай бит инде мунафикларның юлбашчысы көннәрдән бер көнне сахабалар әйтәләр. Әйтә аны үтерик диләр. Әйдә үтерик диләр аны. Шуннан соң шушы мунафикның малайы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына килеп әйтә: "Рөхсәт бир, мин аны үзем үтерәм" ди. Әтисен. Малайы мөселман була, ихлас. Әтисе мунафик була. Малайы әйтә: "Рөхсәт ит, мин аны үзем үтерәм" ди. Ләкин бит әти кеше ул малайга карата бер зыян да китермәгән. Нишләп алайса ул әтисен үзем үтерәм ди соң? Чөнки аның әтисе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямга зыян китерә. Ислам диненнән чыгып караганда бу яхшымы, бу яманмы? Ислам диненнән чыгып караганда бу яхшы. Мәсәлән, Әбу Бакр радиллаһу анху Бәдр сугышының вакытында аның малайы теге якта була, кафирлар ягында була. Ухудта ялгышмасам, кафирлар ягында була. Малайы ислам кабул иткәннән соң әтисенә әйтә: "Әти ди, мин синнән качып бирдем сугыш вакытында" ди. Чөнки мин сине үтерәсем килмәде ди. Әбу Бакр радиллаһу анху әгәр мин сине күргән булсам, точно үтерәдер идем ди. Ни өчен? Бу бит малайы бит инде аңа шәхсән зыян китермәгән, ләкин аның малайы Аллаһы Тәгаләгә, аның Расулына зыян китергән. Сугыш белән, яу белән чыккан. Шуңа күрә диндәге мәхәббәт, ул ярату була бары тик ислам һәм иман яссылыгында. Ул булай гына теге мин яратам дип кенә булмый шулай. Бу минем балам, яки бу минем әтием, бу минем дустым. Бедене әйбердә карала ислам дине күзлегеннән чыга. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллямне без яратабыз дигәндә, ул дин күзлегеннән чыгып яратылырга тиеш. Һәм аның үзенең шартлары бар яратуның. Мәсәлән, әгәр дә син Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямне яратасың икән, син аңа охшарга тиеш. Аңа охшыйсың син. Менә бит элек җырчылар килеп чыккач 90нчы елларда аларга охшарга тырышалар иде. Бер таныш сөйли, Андрей Губин дигән җырчы бар иде бит әле. Шул килеп чыккачтан да бездә дә егетләр шуның шикелле киенә башладылар, шуның шикелле прическа ясадылар ди. Ягъни аларга охшарга тырышалар шулай. Яратсаң син аңа охшарга тырышасың. Менә без дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямне яратабыз дибез икән, димәк син аңа охшарга тырышасың. Аның кебек утырасың, аның кебек ашыйсың, эчәсең шулай бит. Үзеңне аның кебек тотырга тырышасың. Яратуның билгесе. Ләкин сиңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның кыйммәтләре кадерле түгел икән, димәк син аны яратмыйсың. Димәк бу буш сүз генә, яратуың юк синең димәк. Икенчесе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямны яратам дип әйтәсең икән, димәк син аның тормышын өйрәнергә тиеш. Аның тормышын өйрәнәсең. Туган вакытларын, вафат вакытларын шулай бит, вакыйгаларын аның белән бәйле булган һәрбер нәрсәне син өйрәнәсең. Сира дип атала бу, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям тарихын өйрәнү. Без бит бүген дә мәсәлән яраткан кешеләребезнең аларның ниндидер бер тарихларын беләбез. Мәсәлән, без горурланабыз ниндидер бер
патша белән яки анда ниндидер бер сугышчы белән без аның тарихын өйрәнәбез. Ул шулай булган, ул булай булган, фәлән фәсмәдә. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында син бер нәрсә белмәсәң, димәк яратмыйсың. Буш сүз. Ул буш сүз. Шуңа күрә бүген татар кешеләреннән сорасаң, нәрсә беләсең син аның турында дип, бер нәрсә белмиләр. Бер нәрсә белмиләр. Белергә теләмиләр дә, башка әйберләр турында беләләр. Башка шәхесләр турында өйрәнәләр, шулай бит. Шуңа күрә аның тарихын, сирасын өйрәнү кирәк, әгәр без аны яратабыз икән. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны яратсак, әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям алып килгән безгә гыйлемне дә без өйрәнергә тиешбез, ягъни ислам динен. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям максаты безгә шушы динне җиткезү булды. Бер әйберне яшермичә. Димәк, безнең максат аны өйрәнү, алу, биргән әйберне. Һәм шуңа күрә динне өйрәнү, Коръәнне өйрәнү, дин белән яшәү бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны яратуның билгесе булып тора. Мәсәлән, кайбер кешеләр әйтергә мөмкиннәр. Мәсәлән генә әйтәм, Көнбатыштан да бездә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям яхшы кеше булган, мин аны яратам, ул миңа ошый һәм башкасы һәм башкасы. Ислам кабул итә алайса. Әгәр дә ул сиңа ошый икән, ислам кабул ит. Чөнки аны шундый яхшы иткән әйбер ул ислам. Һәм син аны ислам динен кабул итсәң, димәк син аны яратканыңны күрсәтәсең. Шуңа күрә дә менә бу динне өйрәнү шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яратуның бер билгесе булып тора. Дүртенчесе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яратуның билгесе ул салаватлар әйтү. Буш вакытыңда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны мактап, салаватлар әйтеп утыру. Әгәр син телеңне җәллисең икән, димәк, инде син бу очрактан яратмыйсың. Яраткан кеше ул гел яратканын телендә тота. Менә җырларны тыңласаң, шулай бит, бер җырларны тыңласаң, анда гел яраткан кешесе турында җырлыйлар. Исемен һәр куплетта кабатлыйлар, шулай бит. Эй Халима, Халима, бирмим сине бер кемгә ди, шулай бит. Халиманы яратканга күрә, ул шулай ди. Әгәр дә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям син яратасың икән, димәк, син аны гел телеңдә тотасың. Гел инде аның турында сөйлисең, салават әйтәсең. Менә мөнәҗәтләрдә ул күренә. Элекеге татарларда булган мөнәҗәтләрдә анда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның яшәгән сирасы, аның белән булган вакыйгалар, аның исеме һәм башкалар, аны мактаулар күздә тотыла. Бүгенге көндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны мактап язамы берәрсе шигырьләр? Шагыйрьләребез язамы? Юк, әлбәттә, шулай бит. Аларның күңелләрендә ул ярату юк. Ләкин элек һәр бер шагыйрь, хәтта халык булса да шулай. Аны халык теге сүзе дигәндә, халык авыз иҗаты дигәндә, аны бөтен халык чыгармый, аны кемдер чыгарган, һәм ул халыкта таралган. Иң беренче булып Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында язарга һәм сөйләргә тырышканнар. Шуңа күрә дә салават әйтү, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны телдә тоту, ул аны яратуның билгесе. Бишенчесе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны яратам дисәң, син Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яраткан әйберне яратырга тиеш. Ягъни ул кемне яраткан, кемне якын иткән яки нәрсәне яраткан, нәрсәне якын иткән, син дә шуны яратырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның яратып ашаган ризыклары бар. Яраткан кешеләре бар. Мәсәлән, аның гаиләсе, Хасан, Хусейн, Фатима, Али радиллаһу анһу һәм башкалар, Абу Бакр радиллаһу анһу, Умар радиллаһу һәм башкалар, Осман радиллаһу анһулар. Ягъни ул аларны ихлас күңелдән яраткан һәм яратам дигән. Син дә аларны яратырга тиеш. Бер нинди чиксез һәм бер нинди шиксез. Яратасың, димәк, аны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аларны яратканга күрә. Алтынчысы, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән булырга теләү. Ягъни омтылу аның белән булырга теләү. Мәсәлән, Билал радиллаһу анһу вафат булганда, җан биргән вакытта, авыр инде ята, урын өстендә хатыны кычкыра башлый. Нинди хәсрәт ди. Ирем үлә анда, Билал үлә, шулай бит радиллаһу анһу. Билал радиллаһу анһу әйтә, хәсрәт түгел, шатлык ди. Ниһаят мин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән һәм аның сахабалары белән күрешәчәкмен ди. Ягъни ул үлемне көтеп торган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән күрешер өчен. Хәсрәт түгел, яратудан шуның кадәр аңа бу тормыш кирәкми.
хатыны каламы, балалары каламы шулай бит. Ул әйтә, ниһаять күрешәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям белән. Безгә дә шундый омтылыш кирәк Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямне күрергә теләү, шулай бит. Аның белән булырга теләү. Җиденчесе, әлбәттә, инде кешеләрне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям мисалында яшәргә өндәү, сөннәт белән яшәргә өндәү. Ягъни син үзең яшисең, димәк кешеләрне дә өндәйсең. Булай үзеңне булай яша, булай эшлә дип хәдисләр сөйлисең. Гыйлем бирәсең, шулай бит, сөннәт буенча үзеңне тотарга кушасың. Менә шушындый күренеш ул ярату була. Ә инде сүздә генә булса, ул ярату түгел. Аллаһ Тәгалә белән дә шулай, мөхтәрәм кардәшләр. Мин Аллаһка ышанам, Аллаһны яратам дигән сүз, аның үзенең шартлары бар. Әгәр дә ул сүз генә икән, димәк ярату да юк бер нәрсәдә. Әгәр син балаңны яратсаң, матур әйбер аласың, берәр җиргә алып барасың, аның белән уйныйсың, көләсең, шулай бит. Телефоныңны куеп торасың, эшләреңне куеп торасың, ул берәр нәрсә сөйләгәндә кызык итеп тыңлыйсың син аны, кызык булмаса да. Чөнки яратасың. Аллаһы Тәгаләне яраткан очракта да, аның Расулын яраткан очракта да булырга тиеш ниндидер хәрәкәт. Әгәр син яратуың булса. Юк икән хәрәкәтләр, димәк яратуда, мөхтәрәм кардәшләр, юк дигән сүз. Иншаллаһ русында да сөйләп көтәрбез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о любви к посланнику Аллаха, пророку саллаллаху алейхи ва саллям, к пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи ва саллям. Дело в том, что мы, мусульмане, должны не только признавать его пророчество, саллаллаху алейхи ва саллям, а еще должны любить его. То есть любить больше себя, своего отца, матери, детей, имущества и так далее. Это условие имана, веры. Просто так сказать, что я верю или же я признаю, нельзя, если у тебя нет любви. Религия действительно базируется на любви. Некоторые говорят, что ислам базируется на страхе. То есть ислам пугает своим адом, законами там, и так далее. Там говорят, другие религии там базируются на любви. Например, там буддизм, там индуизм или еще что-то там ля-ля-ля, танцуешь, что ли, и все там все хорошо, как бы, да? Возлюби ближнего своего, там ударили по правой, подставь левую, там и тому подобные вещи. То есть везде любовь, везде братство, везде идиллия. А в исламе меч, кровь, Аллах Акбар, ля иляха илляллах и так далее и тому подобное. Это утверждение ошибочное, конечно же. Если какие-то мусульмане ведут себя таким образом, то есть это не значит, что это ислам. Может быть, среди мусульман есть такие, но среди индусов тоже есть, среди буддистов тоже есть. Мы знаем боевых монахов, буддистов, которые в Мьянме режут мусульман. Мы знаем индусов, которые вырезают деревни с мусульманами. Или вешают женщин, которые индуисты, которые приняли ислам, они их просто убивают, вешают. Мы тоже знаем. Но мы же не говорим, что индуизм, буддизм и так далее – это терроризм и так далее, да? Есть такие люди, их много. И среди христиан достаточно, среди иудеев я вообще молчу. Просто заходят, отстреливают людей там в Иерусалиме, в Газе. Проблем нет. Нельзя целую религию обвинять. А ислам базируется на любви к Аллаху субханаху ва тааля и к его посланнику Мухаммаду саллаллаху алейхи ва саллям. Потому что без любви это действительно было бы неправильно. Любовь – это не просто «жить без тебя не могу». Любовь – это жертвенность, прежде всего. Когда любишь, ты жертвуешь. Когда любишь Аллаха, ты жертвуешь. Своим свободным временем читаешь намаз. Своим имуществом даешь закат. Своими силами держишь уразу. Своим временем, имуществом и всем, когда совершаешь хадж. Это жертва, когда поэтому любящий раб, он жертвует. А нет жертвы, значит нет любви. Это не любовь. Это просто взаимовыгодное сотрудничество. Ты мне, я тебе. Я тебя ищу, но меньше, чем ты мне. И то же самое любовь к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. Просто так говорить, что ты его любишь, было бы неправильно. Например,
Аллах Та'аля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Куль ин кунтум тухиббун Аллаха фаттаби'уни юхбибкум Аллах, ва ягфир лакум зунубакум, валлаху гафурур рахим». Аллах Та'аля говорит: скажи, говорит, Мухаммаду ﷺ говорит: если, говорит, вы любите Аллаха, следуйте за мной, и Аллах полюбит вас, простит вам ваши грехи, Аллах Та'аля прощающий, милостивый. То есть, если вы считаете, что хотите любить Аллаха, так скажем, или вы считаете, что любите Аллаха, вы должны последовать за кем? За пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Только тогда вы будете любящим Аллаха, если вы за ним последовали. И действительно мы видим, например, людей религиозных, которые говорят, что они любят Аллаха. А почему тогда ты делаешь разницу между пророками? Кого-то признаешь, кого-то не признаешь. И где критерий? Почему ты решаешь, что вот это пророк, а это не пророк? Что это священное писание, а это не священное писание? Мы же не считаем, что Инджиль там или Таурат, Ветхий Завет, Новый Завет, что это не от Аллаха. Это от Аллаха. Аллах Та'аля сам так сказал. Но мы говорим, и сами священнослужители этих религий говорят, что там есть изменения, тахриф, определенные дополнения есть. Не от Господа, не от там, Иисуса, не от Моисея там, или еще от кого-то. Но мы же признаем. Однако пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, его не признают пророком. И имеют, так скажем, да, наглость даже издеваться над ним. Как-то его рисовать, как-то его показывать неправильно и так далее. Или, например, взять и сжигать Коран. У нас были такие тоже случаи. Но что это дает? То есть, что это дает вообще? Например, я что-то не люблю, например, да, я вот, например, фашистов там, Гитлера, например, не люблю. Ну и что, я каждый день должен сжигать их флаг? Просто этот флаг я не держу у себя, и все. И что, у меня ритуал, что ли, каждый день плевать на этот флаг или сжигать этот флаг? Это, ну, если даже ты не любишь, это же не значит, что ты должен каждый день делать это, оскорблять там и так далее, еще большую ненависть создавать в обществе. Поэтому, дорогие друзья, Аллах Та'аля говорит: если любите меня, значит последуйте за пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, тогда Аллах вас полюбит. Если вы не последуете за пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, тогда Аллах вас не полюбит и не простит. Потому что вы не любите того, кого любит Аллах Та'аля. Вы не признаете того, кого Он прислал к вам с посланием. Вот этот аят говорит как раз об этом. О Боге многие говорят, но просто это слова. Там должны быть определенные связь, действия, не просто так любовь. Умар, рады Аллаху анху, как-то пришел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал: «О Расуль Аллах, говорит, я люблю тебя больше всех, кроме себя. Но себя больше люблю». Все любят себя больше, так скажем, да, чем остальных. Никто не готов пожертвовать собой ради кого-то. Когда станет выбор, например, и нам скажут: ты или твой друг там, или еще кто-то, кто готов пожертвовать собой? Это очень большое испытание. Только те, которые готовы пожертвовать, только они, соответственно, будут истинно любящие. И вот тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ему говорит: клянусь Аллахом, в чьей власти душа Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, никто из вас не будет иметь совершенную веру, пока он не возлюбит меня больше, чем себя. Или там в других хадисах: больше, чем своего отца, мать, детей и имущество свое. Потом Умар, рады Аллаху анху, подумал, походил немножко и говорит: нет, который Расуль Аллах, я люблю тебя больше, чем себя. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: вот теперь, говорит, твоя вера полноценная. Поэтому мы должны прежде всего себя спросить: любим ли мы пророка, саллаллаху алейхи вассалям, больше, чем себя, больше, чем своих детей, родных там и так далее. Также
пророк ﷺ говорит: не уверует ни один из вас до тех пор, пока не будет он любить все то, с чем я пришел. То есть любовь к пророку ﷺ – это любовь ко всему тому, с чем он пришел. Все, туда входит все. Религия, ислам, сунна, поведение пророка саллаллаху алейхи вассалям. Некоторые, например, начинают спорить. Сейчас не то время, сейчас уже так не делают, это неправильно, мы сейчас в современном мире живем, это отсталость там и так далее. Очень часто такие вещи говорят, что сейчас вот, например, бороду не надо отращивать там или еще что-то, чалму не надо носить, это уже не те времена, или руками не надо кушать. Надо быть современным. Татары уже один раз такую ошибку сделали в начале 20 века. Они хотели прогресса и начали вести себя как европейцы. Женщины сняли платок, вот халфак здесь оставили тут спереди. Мужчины начали носить узкие брюки, короткие пиджаки, отращивать усы, сбривать бороду, с тростью там ходить по улице, да? Они пытались уже один раз так сделать. Что из этого вышло? Из этого вышло то, что сейчас мы вообще практически забыли об исламе. Вот что из этого вышло. Были и борцы в то время тоже, которые с этими новыми явлениями боролись. Гаяз Исхаки там продвигал русский язык среди татарского народа. Он говорил: это мы отсталый народ, потому что не знаем русского языка. Сейчас джумга ведем на русском языке. Альхамдулилля, мы стали прогрессивными, по мнению Гаяза Исхаки. Мы стали прогрессивны, альхамдулилля, знаем русский язык. Учимся, где только не учимся. За рубежом там и так далее, там подобное. Но стали мы прогрессивными из-за этого? Нет, не стали мы прогрессивными на самом деле. Арабы даже, когда начали говорить на английском, тоже не стали прогрессивными. Или арабские женщины, когда сняли платки, нихабы свои, не стали прогрессивными. Нет. Прогресс – это другое. Прогресс – это другое. Это любить то, с чем пришел пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Вот это прогресс. Духовный прогресс. Абу Бакр, радийаллаху анху, очень сильно любил пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Это выражалось в чем? Вы знаете историю, да? Когда они убежали из Мекки, они спрятались в пещере Ас-Саур. И там были в пещере расщелины, дырки там, где могли жить существа. Они обычно прячутся там, в тени. Это змеи, скорпионы и так далее. Абу Бакр, радийаллаху анху, говорит: я, дай-ка сначала, проведу эту пещеру, посмотрю. Он зашел первым, какие-то щели засунул свой плащ, там все, что было у него под рукой, тряпки. Потом остались дырки, и туда он засунул свою ногу, чтобы оттуда что-то не вылезло. Пророк саллаллаху алейхи зашел, лег на колени Абу Бакра и заснул. И Абу Бакра, радийаллаху анху, что-то начало кусать оттуда. И Абу Бакр терпел, потому что пророк саллаллаху алейхи спит. Он не хотел ни шуметь, ни дергать ногой там и что-то, да? Но у него слезы полились. Слезы пошли и упали на пророка саллаллаху алейхи. Пророк саллаллаху алейхи проснулся и говорит: что случилось? И он рассказал. И пророк саллаллаху алейхи поплевал на ногу, шкерде по-нашему, да, и все у него прошло. Я эту историю вспомнил, когда мне зуб лечили. Просверлили, там нервы же, и туда же дуют воздухом холодным, чтобы не было слюны. Но боль была вообще, я же не могу кричать, там женщины стоят, медсестры, а я же мужчина. Я просто, боль была страшнейшая. Я просто заметил, что у меня от боли просто слезы пошли. Без крика, без ничего. Просто слезы текут по глазам, вот так я боком лежу, слезы текут. Как кайфуешь, ага. Вот Абу Бакр, радийаллаху анху, тоже просто терпел молча, и просто пошли слезы от боли у него. Понимаете? Он не хотел ни дергаться, ничего. Просто от любви к пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Зайд ибн Даска, радийаллаху анху, как-то поймали его. Абу Суфьян его поймал
и хотели его убить, и спросили его: мы, говорит, сейчас убьем тебя. Ты бы хотел, говорит, чтобы на твоем месте был Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям? То есть хотел как-то вот подковырнуть его, сказать, мол, он виноват в том, что мы тебя поймали и хотим убить. Это он виноват. Если бы ты не последовал за ним, ты бы сейчас не оказался в таком положении. На что Зайд, рады Аллаху анху, сказал: я бы, говорит, не хотел даже, чтобы он сидел дома, ему ничего не угрожало, и его уколола колючка. Я бы даже, говорит, этого не хотел. Не то, что там его поймали враги, и там еще что-то. Делайте со мной, что хотите, говорит. Но лишь бы Мухаммад, саллаллаху алейхи был цел. Нам остальное мне все равно. Вот такая была жертвенность и любовь у сахабов, рады Аллаху анху. Однажды один из подвижников спросил про судный день, когда он настанет. А пророк, саллаллаху алейхи, сказал: что ты, говорит, приготовил для него, для этого дня? Ты, говорит, готов встретить судный день? На что этот человек сказал: о Расуль Аллах, говорит, я, говорит, мало читаю намаз. Уразы, говорит, у меня мало. Ну, имейте в виду дополнительных. Но я, говорит, люблю Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи. Пророк, саллаллаху алейхи, говорит: тогда, говорит, ты будешь вместе с теми, кого любишь. Потому что вот искренняя, чистая любовь просто, да, способна человека возвысить. И это действительно так. Человек будет с тем, кого он любит. Если в этом мире вы любите поп-звезд, кинозвезд там, или таких людей всяких, вы будете с ними там, в судный день. Вы с ними встретитесь. Вот будет стоять там Губин, Нана, там, да, кто там еще? Эти все будут стоять там. Элвис Пресли, да, балдеют от него, там есть целая фан-группа у него. Элтон Джон там тоже будет, да. И ты будешь рядом с ними стоять. И они будут отдельно для тебя петь. Какой кайф там будет, да? Пожалуйста, в этом мире ты просто по телевизору смотришь, фантики с ними собираешь, а там будешь рядом с ними. Это же прекрасно. А в том мире будешь рядом с ними. Кого ты любишь, будешь с ними. Но где они будут? Аллаху алям, конечно, мы не знаем. Но если они будут вести себя таким образом до конца своей жизни, то мы знаем, где они будут. А люди, которые любили пророка, саллаллаху алейхи, сахаба, сподвижников, или же людей, которые служат на этом пути, на пути Аллаха, субханаху ва тааля, тогда они будут с ними. А такие люди, уровень этих людей где? Вместе с пророками, вместе с шахидами, вместе с правдивыми. И тогда Анас, рады Аллаху анху, говорит: я, говорит, тоже люблю Мухаммада, саллаллаху алейхи, люблю, говорит, Абу Бакра и Умара, говорит, и надеюсь, что мы встретимся с ними в раю. Они вот так хотели, стремились друг к другу. Поэтому, дорогие друзья, мы должны не просто уважать или верить, мы должны любить. Слово «любовь» как раз это в себя и вбирает. И, соответственно, если мало в нас любви к пророку, саллаллаху алейхи, то надо эту любовь поджигать немножко. Каким образом? Изучать жизнь пророка, саллаллаху алейхи, изучать хадисы, изучать его образ и так далее. А что о нем говорили сподвижники, сахабы, их жизнь посмотреть. Потому что Коран состоит на 1/3 из рассказов. Для чего? Рассказы для нас, они действенные, они работают, когда тебе рассказывают о чем-то, о ком-то, сразу внимание обостряется. Поэтому эти рассказы тоже надо для себя учить. Каждый день хотя бы взять немножко короткую историю о каком-нибудь сподвижнике или табигине, или каком-то ученом, например, или какой-то момент из жизни пророка, саллаллаху алейхи, можно изучить. Очень много сейчас литературы, возможностей по этому поводу, дорогие друзья. Инша Аллах, таким образом мы сможем увеличить в себе любовь к Аллаху, к его посланнику, саллаллаху алейхи вассалям. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم سميع الدعاء.